Ульяновск өлкәсенең икенче зур шәһәре Димитровград элеккечә әйтсәк Мәләкәстә 17 меңнән артык татар гомер итә. Үзләренең тырышлыклары белән күпләрне гаҗәпләндереп яшыялар. Биредә Тукай исемен йөртүче татар мәктәбе эшләп тора. Ел саен Сабан туй бәйрәме, татар мәдәнияте көннәре, балалар һәм өлкәннәр өчен һәр төрле фестиваль, конкурслар, фәнни-гамәли конференциялар, көрәш буенча турнирлар уза. 1992 елда исә шәһәр мөселманнары моннан 125 ел элек төзелгән борынгы мәчетне яңадан үз хуҗаларына кайтаруга ирешәләр. Бүген мәчет тулы bir комплекс булып халыкка хезмәт итә. 2 катлы бинада намазлар алып барыла, никахлар укыла, ислам дине буенча 4 еллык курсларда эшли. Октябрь ayında bütün okullar başlandı. Yüzlep kişi meşritimizde okuyubalar kilekini adına sayın alarga seyleriz turunda. Bu itinde peygamberimiz turunda yönetikil dinimiz turunda seyleriz kibret itinde. Сүздә юк, һәр нәрсә дә шәхесләрдән тора. Кеше белән уртак тел табылучы, оста оештыручы булса, күп нәрсәгә ирешергә була. Берничә ел элек шәһәр мәчетенә имам итеп, 13 ел район башлыгы булып эшләгән 58 яшьлек Ильяс Махаддиновны сайлап куйдылар. Беренче көннән үк Ильяс хәзрәт үз эшен дини һәм дөньяви тормышны янәшә куеп эшләүдән башлады. Шәһәрдә ел саен ислам мәдәнияте көннәре, йөзләгән кеше катнашында ифтар мәҗлесләре, мөселман хатын-кызлар форумы, бәйит мөнәҗәт кичәләре үткәрелү дә шуның ачык мисалы. Гаҗәп хәлләр бит. 70 ел буе бар тик хыялдагына булган гамәлләр бүген чынга аша. Безнең яниләрнең менә мәүлид айларында шулай җырлап, мөнәҗәтләр әйтеп утырганнар, хәтердә төшеп, шулай балаларыма да шундый җырлар өйрәтә идем. Шундый Худайлар турында, Аллаһ Тәгалә турында, пәйгамбәрләр турында шулай җырлап, бишек җырларына да кушып җырлап йоклата идем аларны. Бүген Димитровград шәһәре рестораннарының берсендә Мәүлид бәйрәме уза. Кунаклар арасында тирә-күрше район авыллардан килүчеләр дә байтак. Шуларның берсе Мәләкәс районы Филипп авылы имамы Наил хәзрәт Мингачев. Авылдагы мәчет 1991 елда төзелә. Моннан 11 ел элек мәчет янәшәсендә мәдрәсә дә ачканнар. Шушы мәдрәсәгә килеп namaz okurgarendiler, hem harf tanıp Kur'an okurgarendiler. Şul medrese zdaniyesi bulganı sebeple şul medresede kurban, iftar hem de indi mevlid geceleri ütkərebiz halk bilen. Halkın akçasına, halk üzü beyram yasab, cıyılışıp bir nərsəgə abduramayacaq, Allah'ın rəhməti yapsın halkıma. Qaysı məscidni bik zorlayırlar. Төбәкнең актив җәмәгать эшлеклесе Мәләкәс районы Мөси авылының ТОС, ягъни территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе Гөлнәфис Сәхәбдинова авылдашлар белән Мәүлид аена туры китереп 64 төп нарат агачы утыртканнар. Уйламаганда килеп чыкты 64. Менә ул Мөхәммәд галәйһиссәламның яшәгән еллары һәм туган көненә дә ничә атна буенча инде утыртык дип хыялланып йөрдек. Шушы көннәргә туры килде, утырттык. Худайның кушу дип уйлыйм мин. Бәйрәмнең беренче өлешендә сүз ислам дине тарихы, Мөхәммәд пәйгамбәребезнең тормыш юлы изге Коръән турында барды. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям барыбыз да беләбез. Укый да яза да белмәгән. Ләкин нинди матур Коръәнне безгә җиткергән. Коръәнул Кәримдә бер хата да таба алмыйлар. Бүгенге көндә кайбер галимнәр Коръән өстендә махсус эшләгән булалар. Ләкин Коръәнул Кәрим аятларында бер хата да таба алмыйлар. Гаҗәби шушы китапны Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям безнең йөрәгебезгә җиткерде. Мәләкәс bütün zamanlarda, ilk zamanlarda da bu Malıklı Мәләкәс rayonlarından bundan karavanlar yürüydüler Bulgar yaklarına. Parij'den üyteydiler hem Kitayga. Поэтому bütün zamanlarda bunda tıraydiler halk, çın ihlaslı halk. Naстоящий adam bağları. Мәүлид бәйрәменең программасы кешене күп сүз, озын чыгышлар белән ялыктырмаслык һәм мавыктыргыч итеп төзелгән. Аның бер өлеше бәйит мөнәҗәтләр белән дәвам итте. Зур еллар дәвамында динебезне һәм телебезне саклауга, яшьләр белән эшләүгә зур хезмәт куючыларга өлкә татар автономиясенең һәм мөфтиятның мактау грантлары да тапшырылды. Пәйгамбәребезнең туган көненә багышланган бәйрәмнең икенче өлеше аш өстәлләре янында дәвам итте. Мондагы мәҗлестә дә вәгазьләр сөйләнде, бәйит мөнәҗәтләре әйтелде. Ильяс хәзрәт катнашучыларны һәм кунакларны киләсе елга яңа эш планы белән дә таныштырды. Анда да быелгы сыман шәһәр халкы белән күмәкләшеп уздыру өчен 10 якын чара каралган. Дөньялар гына тыныч булсын. Мәләкәс Димитровград шәһәреннән Рамис Сафин, Татарлар.